Тапшыруның кичке сәламен без Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Ягудина Нурзия Алижан кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек матур юбилеен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны күршеләре Мөнирә апа Алтынбаева, Румия апа Каратаева һәм Фәния апа Ахмирова гаиләләре белән котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 1986 елның 8 октябрендә урамыбызга Нурзиябез килен булып төште. Тату гаиләдә рәис белән уллары Илмирны дөньяга тудырып, акыллы итеп тәрбияләп үстерделәр. Яшь кыз булуына карамастан ул кайнана-кайнатасы алдында яшәп, аларга хөрмәт, мәрхәмәт күрсәтә алды. Аллаһы Тәгалә аны бик иртә пар канатын югалту белән сынады. Ләкин ул язмыш камчысына сыгылмыйча, горур килеш алга атлады. Инде 30 елга якын ул балалар бакчасында тәрбияче ярдәмчесе булып намуслы хезмәт итә. Эшендә хөрмәт ителгән хезмәттәш. Һәр көн саен диярлек күрешеп, хәл белешеп торган, катлаулы мизгелләрдә ярдәм кулын сузган, уңышлы вакытларда янәшә булган. Үзенең эш гамәлләре белән күршеләренең рәхмәтен яулаган күршебезне ихлас күңелдән туган көне белән котлыйбыз. Безнең Нурзиябез бик уңган хуллы хуҗабикә. Аны олысы да, кечесе дә хөрмәтли. Без күршеләренә карата ул бик мәрхәмәтле, ачык йөзле, киң күңелле дустыбыз. Бары белән бүлешеп, матур аралашып гомер кичерә. Күрше хакы Тәңре хакы дип бушка әйтмиләр. Ике дөнья рәхмәтенә ирешергә язсын матур аралашуыбыз ярдәмендә. Бүген син алтыныбыз пешкән җимеш булган матур гомер мизгелеңә җиттең. Бәйрәмең матур көннәр, изге хәбәрләр, шатлыклы яңалыклар гына алып килсен. Бүгенге шат, сәламәт, бәхетле елмаюың сине бер кайчан да ташламасын. Һәр чак шулай саф күңелле, күрше, тугры ярдәмче, үз һөнәрен яхшы белгән хезмәт өлгесе булып озын-узак еллар яшәвеңне телибез. Сәламәтлек, җан, тән тынычлыгы һәм бәхетләр сиңа ихлас күңелдән. Якын кешем, син җан күршем, котлыйм туган көнең белән. Ничә еллар яшәдек без синең белән. Күрше хакы Тәңре хакы икәнлеген яхшы беләм. Шуңа күрә ни булса да һаман күршем сиңа керәм. Авырлыклар бергә үттек, шатлыкта да бергә гелән. Бүген бәйрәм, синең бәйрәм, котлыйм туган көнең белән. Килер еллар якты булсын, бергә булыйк бердәм. Син туганым кебек якын, котлыйм туган көнең белән. Котлыйм туган көнең белән. Хөрмәтле Нурзия Алижановна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүлекне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yazmış bizge niler sayılar, yaş aralaş yılmaya min. Allah'a rahmet olup can koyun sine de ustanma. Yazmışından zorlanma. Yazmış hayır